TV. Selam dostlar. Tadmus TV telekanalında Showbiz тапшыруы. Демек, татар эстрадасы яңалыклары белән танышып, кызыклы репортаж карар вакыт. Бүгенге чыгарылышта Ризат Рамазанов сольный карьера өстендә эшли. Айваз Садыров яңа һөнәр үзләштергән. Ләйсән Гимаева нәрсә өчен ояла. Әлеге һәм башка яңалыклар турында сезгә мин, Рената Тый сөйләрмен. Бездән аерылмагыз. Башлыйбыз. Ризат Рамазанов Зинираны калдырып, яңа сольный проект ясарга җыена ахрысы. Без моны Ризат аккаунтында куелган видеодан чыгып әйтәбез. Җырчы бер егет белән рәхәтләнеп, дәртләнеп, татар биюен башкара. Ризатның өстендә милли киеме булса, аны профессиональ биючедән аерып та булмас иде. Молодец, Ризат, ләкин Зинира белән җырлау сиңа күбрәк килешә. Бәлки, әле бии дә башларсыз. Уңышлар сезгә. Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров Илназ Гарипов белән дуэт башкарырга планлаштыра бугай. Алай гына да түгел, Айваз әле бер уен коралында уйнарга да өйрәнгән. Егетләрнең видеосыннан күренгәнчә, репетициялар бик яхшы бара һәм күңелле үтә. Алай-булай Айваз Илназ яки Илназ Айваз дип аталган дуэт барлыкка килсә, аптырамассыз. 15 май көнне филармония концертлар залында театраль солянка проекты сезгә янәдән 5 миллион 500 сум дип аталган тамашасын тәкъдим итәчәк. Биредә сез татар эстрадасының танылган артистларын гомумән башка амплуада күрә алачаксыз. Билетлар аз калып бара. Ашыгыз, дуслар. Татар эстрадасының танылган җырчысы Ләйсән Гимаева белүгече 3нче кызлары Зәйнәп белән бәби ялында. Ләкин моңа карамастан җырчы еш кына төрле чараларда, мәҗлесләрдә чыгыш ясый башлады. Ләкин сүзем бу хакта түгел. Узган атнада Ләйсән Гимаева Instagram аккаунтында бер вакыйга өчен уялуы турында әйтте. 8 ел элек төшкән фотосын кертеп, ничек уялмый шушы күлмәкне кидем микән дип җырчы язды. Ләйсән, уялырлык бер әйбер дә юк, юкка борчылып ятма. Showbiz тапшыруының бүгенге репортажы татар эстрадасының танылган дуэты Салават Миниханов һәм Гүзәлем белән. Бай Булат җырлы гаилә белән кая барган, аларга нинди четерекле сораулар әзерләгән, хәзер белербез. Матур гына сәлам сезгә. Showbiz командасы бүген форсаж күңел ачу үзәгендә, инде без бүгенге кунакларыбыз белән рәхәтләнеп, боулинг уйнап, шарлар тәгәрәтеп, кегеләр барып, рәхәтләнеп күңел ачырбыз. Бүгенге кунакларыбызга килгәндә татар эстрадасының иң матур җырлы гаиләләренең берсе Салават Миниханов һәм Гүзәлем. Сәлам. Ничек кайфләрегез? Әлхәмдүлиллә, Аллага шөкер. Әйбәт, рәхмәт. Әйтегез әле, менә боулинг уйнаганыгыз бармы? Минем берсендә боулинг уйлаган бар. Мин теге бер магазинның җитәкчесе булганда, безне шулай бүтән җитәкчеләрне җыйганнар иде һәм бүтән боулингны снимать иттеләр. Һәм инде мин күрмәгәндә инде бер 3 сәгать шушы шарларны аттым да шунда минем монда мозольлар шәле команда ялы калган бугай теге мозольлар. Но мин анда шунда өйрәндем боулинг. Страйк бергән булдымы соң? Билем, һәрбер бер ул бер страйк. Гүзәлем синең? Минем уйнаган бар, ләкин минем ничә тапкыр җибәрсәм дә шарны гел килеп чыкмайды. Минем бер генә ни килеп төшә иде. Нәрсә дип аталар ул? Кегел. Короче, аңламыйм мин бу әйберне. Ну, менә шулай да боулинг тырымы, тагын кайсы инде спорт төрләрен яратасыз, үтәсез? Безгә алдарга ярамый бит инде. Ну, кайсы спорт төрне нәрсәне яратам? Соңгы арада гел спорт белән шөгыльләнгән юк. Теге берсендә мин бик актив рәвештә теге тренажерный залга йөри башладым. Һәм шунда минем бер мәнне давлениялар күтәрелә башлады. Мин әйтәләр, Салават,
ни бик шундый авырай берләр күтәрмә. Лучше теге йөгерү белән яисә yüзү белән шөгыльлән ди инде. Аннары мин бассейнга киттем. Һәм беренче тапкыр бассейнга йөргәч, беренче тапкыр yüзгәч, минем күзгә ни чыкты, нәрсәсен әле ул теге әйе, яшьмән чыкты. Врачлар әйтә, ты бактерия теге нәрсә вирус зацепил ди инде. Әйтәм, нәрсә белән шөгыльләнергә. Сәмия. Менә әйдә, бүген Аллага тапшырып бәреп карыйбызмы шарларны? Давай рәхәтләнеп. Минем бер тәкъдимем бар, гүзәлем, бәлки син ставкалар куерсың. Менә без салават белән уйныйбыз. Кайсыбыз җиңәчәк? Әйдә, менә ставка куй, аннан соң инде берәр җаза булачак. Ставка мен шул салаватка куям инде. Но, карарбыз. Мин үзем ставканы сиңа куям, синки син үзең боулинг шарысымы? Ә мин сиңа куям, һәм без барыбыз да җиңәчәкбез, нәрсә булса да. Башлыйбыз. Беренче шарны салават тәгәрәтәчәк. Бу иң беренче шар һәм миңа калса иң беренче страйк булыр, страйк. Юк, без монтаж ясаганда хәзер теге бер 10 тапкыр атабыз, ә монтаж ясаганда хоп, теге кисеп страйкны куябыз хәзер. Клипмейкер белмичә сөйләшмәс миңа калса. Әйдә. Почти страйк. Монда гүзәлем безнең җан атып тора. Гүзәлем ничек син шатмы менә беренче атуда ук шул хәтле нәтиҗә. Мин бик шат. Молодец. Бу шундый авыр спорт икән. Әйдә. Икенче юлы булыр. Икенче юлы. Менә хәзер сиңа. Ну, Байбала, давай. Күрсәт үзеңнең бөтен булган потенциалыңны. 1 2 3. Тырышсаң да булай булдырып булмый. Дуслар, карагыз үзегез, салават җиңде. Салаватның 50 очко. Гүзәлемнең 34. Мин әйтергә дә ялам, минеке 30 гына. Хәзер инде без синең белән бәхәсләшкән идек. Җаза буенча менә. Әйдә, кыюланып сорыйм, миңа нинди җаза бирәсең? Әйдә бер 10 тапкыр приседание яса. Кайсы җирдә? Менә монда. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. PMTV каналына бары тек спортивный кешеләрнең генә эшкә алалар. Салават белән күбрәк боулингка йөргә кирәк икән әле. Булай теге тәрем дә яхшына. Киттек. Ну, салават гүзәлем, сөйләп җибәрегез инде хәзер. Ничек кәефләрегез? Соңгы арада ниләр белән мәшгульсез? Мин иртән сәгать 7 орда чыгып китәм. Кайтам кич белән, кызлар йоклый, кайтканда йоклый. Син лучше гүзәлдән сайлар. Гүзәл, мен сезнең Салаватка шалтыраталар да бер көн әле көлеп куйдым. Салаватка шалтыраталар да сорыйлар. Ничек күсәсезме, рәхәтме? Дип инде салават итә. Рәхәт. Ул бит инде көне буе аны карамый бит инде. Җылаган да бик теге туры килми. Иртән матур итеп елмаеп уяна безнең кызыбыз. Кич белән матур итеп йоклый. Бу килә дә инде. Эй, кызым, дип шунда сөйләшә дә инде шуның белән шул. Мин хатын кызларны аңлыйм. Чөнки хатын кызлар алар әни буларак, ул менә мин синең балаң булса, синдә менә бер 10 минут кулыңда бицепслар катты, теге орта уже тота алмыйсың. Әни кеше бит ул көне буе шул бала белән. Мәйтәм, кадерле, мин синең шул хәтле хөрмәт итәм, менә шулай минем баламны шулай көне буе йөрткәнең өчен Алла ярдәм берсен. Дигән рәхмәт сиңа. менә иҗат ягыннан ничегрәк? Концертлар, гастрольләр, банкетлар менә алар ничегрәк? Ну, эшлибез инде безгә бит инде ашарга да кирәк бит инде, бит квартплатасында, ипотекасын түләргә кирәк бит инде. Банкетларга йөрибез һәм инде гүзәлемнең бар монда племянниге, ул инде безнең шундый нянь дибез инде без аны Ильяс исемле, супер нянь. Аны безнең Мәдинушка ярата, елмая аңарга. Без банкетларга барганда аны чакырабыз. Ул инде гримерка була. Без тыңда чыгыш ясый калдылар, гүзәлгә раз кирип китте. Менә шулай эшлибез инде. Нәрсә эшлисең? Инде шит шәһәрләрдә эшләргә туры килсә, мәсәлән, без күптән түгел Мәскәүгә барып кайттык. Анда инде мин әтиәнемне чакырам, алар инде поддержку Әлмәт шәһәреннән килеп, эшләреннән сорап. Кстати, гүзәлемнең әтиәнисе, алар оказывается әле үзләренең тотып профессияннан тыш, аларның яңа тегин инде потенциал ачылды. Алар бик яхшы аниматорлар.
ТНТВ премиясында біз бит инде премияда булдык кич буе. Ти белән әни шулай каллар иде инде. Әнче хәлләрегез дип шалтыратабыз да безнең монда үзебезнең ТНТВ премиясы. Шаяралар. Bir ben ni baba bit indi benim hacı bit indi o dini kişi. Gülü bir ben жылый başladı. Bilmeyimiz nece tutarlar жылый da var. Onların bulay ite жылы. Emin de bütün bulgan Kur'an'ı okuy başladım de. Şundattım da. Hop. Ularni açtı da girip qarab turamlar şular. Şunday интересно diyor. Hayatını açlandırır. Менә ТМТВ дип әйтә башладык бит инде менә Салават сиңа мөрәҗәгать итәсе килә. Хәтерисеңме ТМТВ премиясында син индидер үзеңнең йөзегең белән әллә нинди графский дип сөйләнеп йөргән. Менә хәзер сорыйм әле нәрсә ул? Теге булай языкны. Булай. Убегез дип. Убегез дип инде. Безнең бит инде дизайнер Зарина Бабаджанова ул шу образны безнең ничә көн ичендә тиктердек соң без. Бер атна эчендә суббота көне булды бит инде премия. Понедельник көне без аны тегә генә башладык. Biz çünkü ничек дим инде теге несерьезно отнеслись үзебез инде сузып йөрдек инде в общем. И монда шалтыра Зарина безнең тревога. Что случилось? Это безнең премия ТМТ безнең субботада ул әзер булырга тиеш. Безнең ТМТ премиясына менә бу кызыл каләм башланганчы ул башланды. Әле костюмлар юк иде әле. Анда Min Эдуард абыйымнан сорадым, әйтәм, алып кил әле, пожалуйста. Ул анда алып килде. Әле ул әле Зарина онытты, анда Сафаровга нәрсәндер тыгыра. Правда кайтты. Гүзәлем нервничтә, ничек инде ТМТ премиясында кызылка. Мен әйтәм, менә просто киемдә чыгын. Гүзәл әйтә, юк, чыкмыйм, сәхнәгә чыгабыз икән, без идеально иң яхшы булырга тиеш. Һәм инде шушы кызыл каләм генә башланды. И шуның нәкъ уртасында әле теге монда хоп берсе әле теге ләкми монда нәрсә эшләргә. Шулай біз анда чыктык нигә. Әле аның үзләренең шундый пышны не был, күлмәге булды. Кызыл төстәме? Кызыл төстә. Ул әле аның белән йөри дә белми теге апына. Ну шундый бик ни курьезный һәм кызыклы. Кызыл кремнән соң әле ул костюмнарны тегеп битердек до конца. Әле минем аның поясы тегелеп бетмәгән. Салаватның крючокларын да тегелеп бетмәгән. Экстремально. Ну шуңарда бәлки кызык та рәхәтлек тә бит инде. Шулай бит инде. Зато нәрсә Искә төшерә торган вакыйга. Менә сез бит әле теге җырчылар булудан тыш әле һәрберегез тагын нәрсә беләндер шөгыльләнә. Менә мәсәлән, Гүзәлемнең яулыкларыннан бөтен безнең хатын-кызларыбыз ах итеп китә индеме? Син кайчандыр безнең кроссовкалар белән бик җенләнеп алган идең. Менә ул каян килгән идеялар? Бу минем инде дусларым, партнер дибез инде. Шушындай идея ул каядыр теге мастер-класслар, тренингларда оқып йөргәндә и миңа әйткәннәр. Менә сез бу теманы аңлыйсыз, беләсез килә икән, потребность бар микән, моңарга юк микән? Бүтән булган теге площадкаларда әйтик, теге Авидер, из рук в руки, шунда шу мәгълүматны куеп чыгыз ди. Менә шундый кроссовки бар, менә шундый кроссовки бар. И моңарга бер-берне шалтырата, телефоны туктамый. Сезнең бу кроссовки бармы? Әле алып кайтабыз. Нинди размер кирәк и так далее. Ну пока анализ һәм мониторинг. Без аңладык бу юнәлеш әйтик инде бик кызык һәм бик актуаль. Һәм инде без алып кайтырга булды кроссовкалар. Һәм без аны бик актив рәвештә саттык. Ләкин аның сезон дигән әйбере бар инде, анда теге ул мәшәкате бик күп беренчедән. Һәм инде шунда мин әйтәм егетләр, әйтәм гафу итегез. Әйтәм бу бүтән әйбер кызык, акчасы да әйбәт инде моның. Мин әйтәм, но минем моның белән шөгыльләнергә вакыт юк. Чөнки минем иҗат бар беренчедән, икенчедән минем әле икенче направлениелар бар һәм монда мен аңлаттым да инде егетләр хәзер үзләре шуның белән теге шөгыльләнәләр. Гүзәлемә син яулыгын үзең бәйләргә өйрәнгән идеңме? Ничегрәк? Юк иде, мине дә нәкъ менә Зарина Бабаджанова беренче тапкыр әле 1-2 ел элек шулай никахка бер образ сайлаган идем инде аңардан һәм ул миңа бәйләп күрсәтте дә яулыкны. Мен әйттем, кара әле ничек җайлы икән дип инде. Бернинди энәсез, просто менә яулыкны үз кулы белән бәйләп бирде. Анан соң мин аны шулай бәйли башлады. Минем подписчикларга ошый башлады инде. Сорый башладылар, ничек бәйләргә. Моны мин видеоларда төшерә идем инде. Ну, менә үзем өйрәнгәч кешеләргә дә өйрәтәсе килде инде. Бер нәрсәсе дә юк дип. Шулай итеп китте инде ул шул тема. Һәм нәкъ менә кроссовкалар белән шөгыльләнә башлаганда, Салават Мәскәүдә булганда инде миңа шалтырата, кара әле монда ди бик матур яулыклар бар ди. Алып кайтыйммы ди инде. Мен әйтәм, нойда бер 10 штугын алып кайт. Алып кайткач инде мин туганнарыма биреп карадым да, әниләргә
әниләргә, апаларга, аларга бик ошады качествосы инде. Анасы икенче барганда инде 100 штук алып кайтты. Ул 100 штукны интернет-магазин иттереп ачып җибәргән инде мин. Әле бер көндә сатып бетердек, әле 2 көндә. В общем, ул ураза ае иде. Анда без тиге эшләми идек, банкетлар ниләр юк бит инде ураза вакытында. Анда үзем утыра идем WhatsApp'та. 24 сәгать диярлек мин шулай WhatsApp'та заказлар принимать итеп утырдым, ардым. Аннан соң инде вакыт үткәч без инде арендага помещение алып инде уже менә шулай развиваться итеп киттек инде. Менә сезнең Instagram шелтәрегезгә бер кечкенә генә сәяхәт ясак. Мин әле күптән хәтерлим, Салават, син бер видео төшереп керткән идең. Иртә белән син Гүзәлемне машинада көтәсең, ул килә кәефсез, син әйтәсең, әнә Гүзәлемнең кәефе, Гүзәлем дөрестән дә усал иде. Бу менә ничә теге һәр иртә кабатланамы бу картина, бу? Юк, һәр иртә башламый, ләкин менә ул бит инде бер-береңнең менә кәефе булмаган вакытта, ул бит инде син аның кәефе булмыйган, синең кәефең бар. Үзе кәефе юк икән, лучше син аңарга бер сүз дә әйтмә. Ул чыннан да шулай. Чөнки ул сиңа берәр сүз әйтеп, син аңарга в ответ күз әйтеп, бу нормаль хәл түгел бит инде. Һәм нәкъ шунда аны настроение бит. Хәзер керә, именно ул кергәч, привет, Матро. Привет. Привет. Киттек инде. Лучше кагылмаса. Гүзәлемнең ачуы килгәндә ул ураган. Ул ураган. Анда минем юкка туймаган иде. Һәм Салават иртән тора да, әйдә безне саат иртәнге 8-дә встреча ди. Нинди встреча? Миңа сез беләсез бит инде хатын-кызга әзерләнер өчен анда 1 сәгать, ну минимум, наверное, кирәк. Чәчне юра кирәк, нитергә әле яулык бәйләми идем ул вакытта. Әзерләнергә, бизәнергә, ашарга да кирәк, шып китерә кирәк. В общем, мин шулай тиге психана чыгып, тиге шундый напряженный вакытка туры килгән. Хөрмәтле зар, безнең монда камера артында әле шулай ук Мәдинә Салаватовна да бар, аның тавышын ишетәсез микән? Кадамка, кадаболька. Кадаболька. Эй, кызык шундый. Монда безнең белән. Ул инде безнең Мәскәү Кремль сараенда чыгыш ясады. Безнең президентыбыз Минниханов каршында чыгыш әле нидә булганда, кырсакта булганда. Кайларга гына йөрмәдем, мен әйтәм, слушай, мен әйтәм, син туганчы, син уже бүтән җирдә чыгыш ясап чыккандыр инде ул. Менә бүген монда форсаж күңелләш үзәгенә килгәч, боулингта да булды, бит, бильярдта да булды, бөтенесендә. Менә Байбол атабысы белән дә танышты. Менә инде сезнең концертларыгызга килгәндә, сез бит инде теге кайчандыр бик теге тулы гастрольләр белән йөри идегез, бит Казанда да ниндидер телепортация дигән шоу күрсәткәнегез хәтерлисезме? Менә әле алга таба булырга торамы концертларыгыз? Зур гастроль турына чыгып китәргә исәп юкмы әле? Ну, менә хәзер бит инде безнең декретный кая концерт белән чыгасың бит инде, бит. Шуңа күрә әлегә без хәтта концерт программасында әзерләмибез. Менә хәзер безнең кызыбыз үсә әле. 2нче елга безнең бит инде концерт сезоны ул сентябрьдән башлана бит инде, бит. Мин Гүзәлнең фикерен ишетәсем килә. Салават минем концерт белән чыгасым килә дисә, мин аңарга бай бер оештырачакмын. Теге мин аңара әйтә алмыйм, Гүзәлем, безгә гастроль белән чыгарга кирәк. Давай баланы син калдыр. Яисә анда нянька ал. Моны әйтергә минем хакым юк. Менә сезнең бит инде Instagram шелтәрегезгә сәяхәт итеп кереп киткән без бит име? Менә шул Instagramнан чыгып әле YouTube каналына күчәсем килә. Шаккаттырып бит бөтен кешене шаккаттырып, сез әби белән, бабай белән, Ядигар абый белән кем әле? Яскар абый белән. Тәсләбе. Менә алар белән сез очраклы рәвештә таныштыгызмы? Менә интернет шелтәрен шартлаткан иде ул әлеге видео. Сез менә бу тапшырырга обязательно кертегез. Онда YouTube'та язсагыз татарский бабушка Energizer дип язсагыз, нәкъ менә шунда алар белән танышкан мизгелне без төшердек. Һәм шуннан соң инде безнең подписчикларыбыз әйтте, обязательно бу әби белән бабайны клипта төшерергә кирәк дип. Һәм инде шуннан соң безнең менә шу кил клипы туды дигәндә бит. Һәм ай клипы. Менә бүген көндә әле сез аралашасызмы алар белән? Безнең алар белән элемтә бар инде, берсендә Тәслия әби шалтата. Салават, таныдыңмы? Менә так. Таныдыңмы? Тәслия әбиең. Мен әйтәм, Тәслия әби. Котлады ул безне бәбәйтү белән. Менә 1-4 ай элек менә шундый шалтыраты шул булды безнең. Хәзер Ознакайга бик еш кайтып булмый, кызганычка каршы. Менә май бәйрәмнәрендә кайтырга исәп бар иде, бәлки барып та килерләр яннарына. Әйтегез аларга кайнар сәлам әйтик әле. Тәслия әби, Яскар бабай. Кайнар сәлам сезгә. Сау сәламәт булыгыз.
Хөрмәтле дуслар, үзегез беләсез индеме, безнең менә Мәдинәнең бераз гына йокысы килә башлады, шуңа күрә әнисе белән алар әлегә теге дуслашырга киттеләр. Без Салават белән сөйләшеп утырабыз. Менә Салават, әйт әле, син бит үзең иҗат юлын башлап җибәргәндә бит, ниндидер бер попса стилендә башлап җибәргән идең, теге яшьләргә ошый, олыларга ошамый торган стилдә. Менә каян килеп чыкты ул? Мин әйтмәс идем, олларга ошамый идем. Ну, теге бөтенесенә түгел хәтта, әйе. Халыкчан җырларны яратучылар теге моңлы гармунга өйрәнгән тамашачы бәлки аны кабул да итмәгәндер инде, бит. Ләкин минем үземнең тамашачым булды, хәтерләсәгез инде, хыял кызы, онытма мине. Мин аны әйтмәс идем, аны кабул итмәделәр дип. Чөнки ул шул ничә ел бит инде, 12 ел булды буга инде, онытма мине җырына. Ул вакытта миңа калса ул бомба булды. Evet, ул бик тә аны бөтенсеннән нормально кабул итте. Но мин ул стилдә эшләдем. Мин ул вакытта шоу-бизнес белән шөгыльләнмәдем. Мин ул вакытта, мин һәр вакыт әйтәм, шушы эстрада ул минем өчен хобби. Син хобби белән шөгыльләнер өчен син мөмкинлек булырга тиеш бит инде, бит. Мин ул вакытта мөмкинлекләр бар иде, һәм шуңа күрә мин ни теләйдем, нинди җырлар яздырам, иң текә аранжировщикларда, иң текә клиплар төшерә идем. Чөнки мөмкинлек бар иде ул вакытта. Хәзер инде менә без өйләнешкә җине гүзәлем белән без моңарга бизнес итеп карый башладык. Һәм инде әзрәк кенә үзебезнең менә үземнең тамашачымны бәлки мин моның белән югалтканмындыр да, бит без әзрәк кенә нашы халыкчан җырларга күчтек. Ләкин барбыр да күңел тарта. Чөнки мин күбесенчә шундый заманча аранжировкалар белән җырлар күбесенчә яратам инде, дөресен әйткәндә. Әле мин сиңа төптә әйтә алам, синең менә ул хыял кызы кебек җырларың, бит, диңгез ярында, алар бит әле бүген дә популяр, алар менә син быел бер концертта башкардың аны, бит. Анда менә тамашачы турып бийде хәтта. Һәм инде мин әйтмим аны яшьләр дип, анда олылар да бийде, дөрестән дә. Чөнки ул вакытта булган яшьләр зурай. Мин дә шуны әйтмәкче. Алар бик күңелле инде, бик күңелле. Бөтенесенә дә ошап булмый бит инде. Әйбәт. Кайбер вакытта монсына ошы, мен концертта игътибар итә, кайберләрем шулай күзләре янып тора. Синең бөтен синең сүзеңне кабул итәләр, синең хәрәкәтләреңне кабул итәләр, сиңа карап торалар, артист кайберләрем шулай тора. Чөнки ул сине воспринимать бөтенесенә дә ошап булмый. Теге безнең рус телендә шундый әйтем бар, сколько людей, столько и мнений диләр, бит. Әйе, шуңа күрә без үзебезнең кәефне төшермибез. Иң мөһиме үзеңнең эшләгән эшеңә ышанырга кирәк. Ышанып, һәм инде бирелеп рәхәтләнеп эшлисең, миңа калса, син үзең моңарда ни күрә башлыйсың? Тәм күрә башлыйсың. Син үзеңнең эшеңә ышансаң, тамашачы да сиңа ышаначак. Менә гүзәлем дә килеп җитте, безнең әйе, без. Менә Салават тагын синнән бер сорыйсым килә. Син бит ул концертта әйткән идең, теге ул җырның сүзләрен бутаган идең, әни янына барып теге күңелен ширгәнсең, әни сүзләрен бутадым синең. Әни бик матур җавап кайтарган, нәрсә дип әйтте? Әйе, ул бит инде да артистның иң курыкканы ибрәтек сүзләр онытып бит инде. Берсендә шулай сүзләрне оныттым да әйтәм, сизгәннәр микән, юк микән? Әни бит инде минем шулай теге юморист бит инде. Әйтә, "Эй, ул кайын борчылма, синең сүзләреңне бара берсе дә аңламый" дип җавап бирде миңа. Салават, син бит әле бүгенге көндә бик текә клиплар төшерүче, бит клипмейкер. Мейкер түгел инде, әле ник текә клиплар. Аны миңа калса, любой шушы төшерүче дә төшерә ала. Ләкин менә мин төшергән клиплар, мин ул хәтле, мин үземнекенә дә ул хәтле биреп эшләмим. Чөнки мин шушы клипны төшерсәм, әйтик, ношар килеп чыкса, әйтелә, кем төшерде бу клипны? Салават төшерде. Онда әйбер булырга тиеш түгел. Әйтергә тиешләр, кем бу клипны төшерде? Салават төшерде. Нашлай әйтергә тиешләр. Шуңа күрә мин клипны төшергәндә бирелеп эшлим. Һәм инде Казанда булган иң текә оборудование, иң текә камералар белән төшерәм мин. Менә Аңардан тыш әле Салават режиссер ягыннан сценарийларны төзи белә. Ну, ничектер менә аның клиплары карарга кызык һәм анда ниндидер мәгънә бар. Һәм инде менә хәтерләсәгез, Татар җырының булды бит 1-2 ел элек роликларын. Салават Закиевич булды анда, Фирдус, Элвин Грей,
Сафарова белән Айваз. Аларның да шул роликларның да продюсеры һәм режиссеры мин булган идем. Миниханов продакшн бәле ул безнең. Мин шулай гale менә Миниханов продакшн гүзәлем дигән җырчыга бик яхшы клип төшереп бирде бугай бит. Менә ул клип турында да сөйләшик әле гүзәлем. Каян килгән? Күбесенчә клип түгел, ул күбесенчә матур видео дип әйтик инде җырга. Без ул җырны ничектер игътибарсыз калдырасы килмәде инде һәм клип төшерергә дә бик тиге. Клип төшерәсенә килмәде. Ләкин беләсез менә без соңгы вакытта кая барсак та өйдә, авылга кайтсак та безнең шундый бер телеканал таптык без, живая природа дип атала. Анда гел менә табигатьне күрсәтәләр инде. Һәм күбесенчә әле Башкортстан якларын күрсәтәләр анда, әйме. Әллә хуҗасы Башкортстаннан, әллә белмибез. Шундый матур һәм безгә шундый идея килде, бәлки безгә дә шундый релакс, шундый табигать бәйле берәр клип чыгарга дип инде. Һәм аны бит инде булай гына чыгарып булмый, анда бит инде мин кирәк. Шуңа күрә без теге мине аерым студияда төшереп, һәм шундый бик кызыклы, интересный шундый Локациялар дип безнең. Локация һәм шундый эффект белән әле анда ясадык без аны, белмим, менә тамашачыга шармы юкмы, безгә бик ошады. Но мондагы булган бөтен менә шу кадрлар, алар каяндыр интернеттан алынган түгел, ул махсус төшерелгән. Монда чатыр таулар да бар, монда Башкортстаннар да бар, монда арчалар, сабалар да бар. Бу безнең як табигате. Монда бөтен үсидә безнең һәм ул бөтен үсидә кадрларның авторский правалары, ну, әйтик инде безгә бәйләнерлек түгел. Менә якынча клип төшерергә күпме вакыт китә? Менә клип төшерү яки менә шушы теге живая природаны төшерү. Һәрбер клипның үз ние бар инде, төрлечә менә. Кайсыдыр клипны гел бер көндә дә төшереп битереп була. Кайсыдыр клиплар сузыла, ярты елга да сузылырга мөмкин. Менә безнең Мин сине үзак эзләдем дигән клипы. Без аны әллә 3 сезон төшердек. Яз, җәй, кыш, аннан соң язга килеп кирдек. Инде менә Бәхетле йолдыз астында дигән клипны хәзерне күрсәттеләр кыш вакытында инде. Без аны әллә 1 декабрь көнне, әллә 2 көнне кар яуган көнне берсен төшердек һәм тагын бер көнне студияда 2 көн генә всего лишь булды инде. Бөтен төрлечә ничек менә килеп чыга, ничек туры килә, шулай төшерелә. Салават, әйт әле, синең фамилияңны ишеткәч берәр ничек куркып куючылар бармы? Син теге тот самый Миниханов мөлә дип сораучылар бармы бер кашанны? Анда сораучылар бар инде, әле минем белән танышып булмаган кешеләр инде. Ләкин бөтенсе дә белә бит инде. Мин шын племянник Минихановның. Салават Закиевичның шын адашы. Шын адашы, әйе. Шуңа күрә сиңа кемдер әйткән иде бит әле, синең исемең Салават, фамилияң Миниханов, сиңа икеләтә спрос дип теге ничектер. Иң беренче минем Салават Закиевич белән тере танышу, бу Йолдызлар фабрикасы белән инде без татар җырына чыкканда, ona килде. Отчус әтиңнең исеме ничек? Мен әйтәм, Раисович. Мен сине хәзер бәрәм ди. Нәрсә эшләр микән? Һәм инде сәхнәгә чыгып әйтә. Анда сәхнә артында кем генә юк, но бер егетнең точно киләчәге бар. Үзе Салават, үзе Миниханов, мин аптырап, Мин Темирович түгелме дип сорадым ди. Юк, Раисович дип җавап бирде. Менә шундый бик кызыклы инде әйбер әйтте ул. Шуннан кирип китте инде бу юмор. Менә хәзер үзегезнең теге тамашачыларыгызга, үзегез сезне яратып караучы дусларыгызга менә рәхмәт сүзләрегезне әйтә аласызмы? Әйтеп китегез әле. Әйтеп китәлем атыр. Әлбәттә инде, әлбәттә безне сәхнәдә тотучы тамашачыбызга, телевизор карап утыручы тамашачыга бик зур рәхмәт. Безнең иҗатны сайлаганнары өчен, безнең өчен тавыш биргәннәре өчен, безнең өчен җан атып утырганнары өчен. Инстаграмда бит инде бөтен артист Инстаграмда утыра һәм анда бик күп безгә шундый матур сообщениялар килә, директка да, комментарийларда да. Теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Менә шул сез теләгән теләкләр үзегезгә икеләтә әйләнеп кайтсын иде. Без инде менә игътибар иткәнсездер инде. Без һәр вакыт сәхнәгә чыкканда без үзебезне костюмларыбызга, жәлләмибез инде. Җырларыбызны яздырганда, җырларыбызга бер нәрсә дә жәлләмибез. Клипларны төшергәндә, хәтта ТМТ премиясендә безнең иң яхшы клип булды бит инде. Без клипларны төшергәндә бер нәрсә дә жәлләмибез, вакытыбызны, акчабызны. Бу барысы да безнең тамашачылар өчен. Шуңа күрә без
Алла теләсә, инде сәламәтлек булса, киләчәктә дә безнең тамашачыларыбызны шундый сыйфатлы продукт белән шатландырып торырбыз дип ышанып калам. Демәк, алга таба планнар зурдан, неме? Җырлар иҗат итү, клиплар төшерү, шулаймы? Әлбәттә, бер урында басып тормыйбыз. Бөтенесе дә Аллаһ Тәгалә кулында. Инде шушындай күңелне туда бүгенге тапшырыбызны тәмамлыйбыз. Анда инде Мәдинәнең тавышлары да ишетелә башлады, шуңа күрә рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Чакырганың өчен, давай шулай күрешеп, әле монда теге камерасыз да рәхәтләнеп күршек, син бит әле минем күрше. Өмәгә чакырам, өмәгә. Ширназем ташырга. Син анда бер чиләк шашлык алган дигәнең, әйме? Әзер. Хөрмәтле дуслар, әгәр дә инде кәефегезне ничек күтәрергә белмәсәгез, ялларыгызны ничек үткәрергә белмәсәгез, килегез сез кая? Форсаж. Күңел ачу үзәгенә, күңел ачу, әлбәттә. Безгә бик ошады. Үзегезне саклагыз. Шуның белән шоу-біз тәмам. Киләсе атнада безне нинди яңалыклар көтә, анысын вакыт күрсәтер. Бүгенгә мин, Рената Тый, барыгызга да күтәренке кәеф һәм яхшы яңалыклар гына ишетүегезне теләп, сезнең белән саубуллашам. Пока.